Ой, сен чечесің бір. Елнар ясасын. Сен қошық керек ме? Қошық? Қошық. Нәрсе? Қошық? Мен бит қошық белән эчәргә җыенмыйм. Миңа колак кирәк. Колак? Бізде теннис уйнамалар. Ойнайсың алып колак. Нинди теннис, Илнара? Теннис бит инде колак, бізде теннис. Уйный торган колак. Вот колак. Ракетка. Аңладыңмы? Бездә кошык, ул агач кошык, бит каштырган. Илнар только чукырга тутырып салмай әмма, әз генә. Нәрсе? Нинди чукыр? Син нәрсә турында сөйлисең? Чашка бил. Ой, телемне пешердем, Илнара, җәйләп бир әле. Нәрсә бирeyim? Җәйләү. Нәрсә соң? Ну, чашка астына. Илнара, синдә кереш юкмы? Булса бир әле, пожалуйста. Нәрсә дисең син? Нәрсә бирeyim мин сиңа? Нинди кереш әйтәсең син? Минем аңлавым буенча, кереш ул әдәби әсәрдә була торган кереш эбеш. Ә мин башы бер нәрсә дә белмим. Илнара, мин синнән чәч кыстыргыч сорыйм, резинка. Менә хикмәт нәрсәдә икән ул, Кызым.